Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. O'tgan darsda biz Masad surasining tafsirini olib ketgandik. Bugun endi tartib bo'yicha bizning Nasr surasi, 110-sura 3 oyatdan turadigan Madina shahrida ingan Nasr surasi. Nasr ul yordam deb tarjima etiladi. Bu sura aның fazilati degende, aның bir xos bo'lgan bir o'zinchaligi ulda bo'lsa, annaha akhir suratin nazalat kamila. Eng so'nggi komil ravishda ingan oxirgi suralarning birisi bo'lib turadi. Bu sura aның maqsadi degende ko'rsata, mana шушы dinni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem to'liqsincha erishtirib bitirgach, ул аңа вa'da бирә, шушы ярдәме килеп, Мәккәне җиңеп, Мәккәне ачачагы турында, Мәккә мусламаннарга кылачагы турында инде һәм инде шатландыра, өметләндерә, ничек итеп кеше төркем инде шушы Мәккәне ачкач, Мәккәне җиңеп алгач, кеше dinge керешә, ягъни ислам динен кабул итәчәк инде. Һәм шуңа да шушы Аллаһ Тәгалә ярдәме килгәч, аңа шундый бик җиңүне биргәч инде ул әмер итә, Аллаһ Тәгаләгә күп тәсбих, тәхмид әйтергә һәм истигъфар кылырга инде. Һәм менә бу сүрәне әзрәк аңлап бетергәнче, шушы тәфсиренә кергәнче әзрәк аңлатып китергә кирәк. Нәрсә турында? Каян моның тарихы дигәндә, без беләбез, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккә шәһәрендә туды. Һәм ул Мәккә шәһәрен бик каты яратты. Чөнки әле ул менә шушы вахи иңә башлагач та, Пәйгамбер Расул булгач та 13 ел буе шушы Мәккә шәһәрендә яши. Әмма аның шушы дәгъватын дингә чакыруын инде бик Біне битермиләр, Мәккә мөшрикләре, аның үз кабиләсе, Курайш кабиләсе дигәндә аңа каршылык күрсәтә башлыйлар. Һәм ахыр чиктән инде каршылык кына күрсәтү түгел, хәтта нишлиләр? Һәрбер кабиләдән инде русча әйтсәк хәзерге телдә инде һәрбер кабиләдән көчле шундый киллерларны сайлап алып, аны үтергә әмер кушалар. Уйлап карагыз, нинди авыр, нинди сынау. Үз туганнарың, үз шәһәреннән, үз районыңнан куып чыгарсыннар әле. Куып чыгарган түгел, үтерергә әмер биреп, сине эзләсеннәр әле. Без инде бу хәбәр килү белән генә инфаркт, инсульт булырга мөмкин. Шулай бит. Сүз ишетеп кенә үз туганнарың, үз җирлегендә яшәгән үз халкын сине үтерергә кушсалар. Карагыз, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям нинди зур сынау аша үткән. Һәм Аллаһ Тәгалә аңа әмер бирә һиҗрәт кылырга Мәдинәгә. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямга инде бу бик авыр бирелә инде, чөнки яраткан туган җирен ташлап китү беркемгә дә җиңел түгел. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямга да шулай ук булган инде. Әмма Аллаһ Тәгаләнең әмерен инде Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям бернинди шиксез үти, һәм һәр кеше, һәр мусульман шулай үтәргә тиеш инде. Һәм ул күченә Мәдинә шәһәренә. Һәм Мәдинә шәһәрендә калган гомерен яши, ягъни 10 ел. Әмма хыяллана инде ул бәрбер Мәккәне кире мусульманнар кулына кайтарырга, мусульман шәһәре кылырга. Әмма уларның тормышының соңгы көненә хәтлегендә Мәккә кала бара мөшрикләр кулында. Һәм алар инде шушы күпме сугышлардан соң дигәне, күпме бәхәсләрдән соң, күпме көрәштән соң, шушы үләрләргә Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямның инде Аллаһ хузурына күчәргә санаулы гына көннәр калгач, алар инде килешү төзегән булалар инде 20 елга бернинди шушы җирлекләрдә сугыш булырга тиеш түгел дип инде берне кан кыеш булмаска тиеш. Әмма Мәккә мөшрикләре бу килешүне бозалар һәм алар
ниндидер низак чыгып, кан кыялар, үзара сугышып алалар. Бу хәбәр инде Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлләмгә килеп җиткәч, булар килешүне бозды. Һәм килешүне бозгач инде буларны тәртипкә салырга кирәк дип 10 мең гаскәр белән юнәлә Мәккәгә. Мәккәгә килеп җитәрәк инде бу хәбәр Мәккә халкы арасында да тарала инде. Һәм алар шаккаталар мусульманнарның шуң хәтле каты көч җыюын, көч туплавын. 10 мең гаскәр килә. Һәр кабиләдән, менә анда булган кабиләдән кемдердер кешеләр була, һәм алар бөтенсе мусульман, ислам кабул иткән була, һәм булар инде бик каты куркуда кала. Шунсында әйтергә кирәк, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлләм Мәккәне бернинди сугышсыз, кан куюсыз ала. Ягъни сугышып тормыйлар. Мәккәне ачалар да, керәләр һәм әйтәләр, Мәккә инде мусульман җирлеге була дип. Анда генә кичкенә генә теге бәрелешләр була инде. 2-3 кеше белән шулай гына. Әмма булай алганда, гомумән бернинди сугышта, бернинди бәрелештә булмый. Мәккәне алар бик җиңел алалар. Һәм кеше төркем инде ислам динен кабул итә башлый. Сорау туа, ни өчен соң, менә монда Аллаһ Тәгалә дә әйтә төркем, һәм ни өчен шушы Мәккәне яулагач, Мәккә мөшрикләре тәүбәгә килеп, ислам динен кабул итә башлыйлар? Сорау. Уйлап карагыз. Монда җавап бик уйлаган кешегә, теге чагыштырган кешегә инде гади, әмма әзрәк тарихны белмәсәң, әзрәк авыр да булырга мөмкин. Менә һәм галимнәр әйтә, аның сәбәбе нидә икән? Чөнки алар Мәккәгә бик җиңел керәләр. Һәм аларның каршысына бернинди киртә дә булмый, бернинди киртә дә чыкмый. Аллаһның газабы да килми аларга, күктән таш та яумый, җил давыл да чыкмый. Яни алар бик җиңеллек белән генә керә. Тарихка кайтсак, гомердә бер кайчанда Мәккәне, Кәгъбәтулланы бер кеше дә ала алмаган, җиңә алмаган. Гомумән Курайш кабиләсе шул хәтле хөрмәттә булган, аларга каршы бер кеше дә инде кылыч күтәрмәгән, курыкканнар. Нәрсәдән шулай сәбәп? Менә Абраха Йемен патшасы булган бит. Ул бит инде көнли башлый Мәккә халкын Кәгъбәтуллага хаҗ кылырга, гыйбадәт кылырга киләләр бит инде. Һәм шушы көнчелек сәбәпле ул Насара диненнән була бит инде, үзенә гыйбадәтхана төзеп, Йемен җирлегенә кешеләрне чакыра башлый, нишләргә? Хаҗ кылырга, үзенчә инде гыйбадәт кылырга. Әмма халык анда барырга ыргылып тормый, дәвам итә шушы Кәгъбәтуллага, Мәккә шәһәренә йөрергә. Һәм бу карар чыгара, үзенә кешене чакырыр өчен барып, шушы Кәгъбәтулланы җимерергә кирәк. Җир белән тигезләргә, һәм инде башка гыйбадәт кыла торган җир калмагач, алар минем шәһәргә, минем гыйбадәтханәгә килерләр дип уйлый. Һәм ул шундый зур филләр белән, зур көчле гаскәр туплап инде Мәккәгә юнәлә. Һәм монда инде Курайш кабиләсе дә, Мәккәдә торган кешеләр инде кайчып бетә, беркем калмый. Шундый зур гаскәр килгәч, аларның инде моңа көч кудрәте җитми, аларга каршы сугышырга. Һәм инде беләбез, фил менә Курайш сүрәсендә дә алачакбыз әле без аны. Аллаһ Тәгалә менә шушы кешегә гыйбрәт өчен күрсәтте, тәкъбирләнергә бер кайчан кирәкми, нинди генә син зур вазифада утырма, нинди генә күп акчаң булмасын, нинди генә синең артта көчле гаскәр тормасын, син Аллаһ каршында бәрбер заифсың. Сине Аллаһ Тәгалә нинди генә моментта алмасын, тармар итеп юкка чыгаралар. Менә монда да нинди зур гаскәрне Аллаһ Тәгалә ничек итеп күрсәтә? Кеп-кечкенә чыпчык шикелле генә кышлар җибәреп, шушы зур филләрне дә, шушында көчле гаскәрне дә кипкән пишән сыман, кипкән яфракка гына ясый. Ягъни менә ул шуңа яндыра, ничек итеп яндыра? Аллаһ Тәгалә бик күп итеп шундый
кошлар җибәрә, чыпчык сыман. Һәм ул кошларның аякларында, менә бармак баш хәтлек дигәндә борчак сыман, шунда кичкенә ташлар була. Әмма ул ташлар үзенә күрә бер бомба кебек. Ул әгәр дә менә шушы филгә, кешегә эләгә икән, ул аны җандырып бетерә. Яны итләре уылып төшә, шуңа каты эссе кайнар ташлар була, ана бомба шикелле. Һәм шушы гаскәрне шушы ташлар белән, шушы кошлар инде күктән бомба ыргыткан кебек җир белән тигезләр. Алар кипкән бер яфрак, кипкән бер печән кебек калалар. Шундый бер уылдап, ул инде бер тузан бөртегенә әйләнгән кебек кенә, шундый бер нәрсәгә әйләнә шундый гаскәр. Һәм шуннан соң инде бу халыкка тарала, Кәбатуллага, шундый изге җир, аны беркем дә вата алмый. Һәм шуннан соң Курайш кабиләсенең дәрәҗәсе бик каты үсә. Аларга беркем сугыш белән дә килми, Кәбатулланы беркем уена да килми, аны яуларга, аны аларга каршы сугышырга, чөнки бу изге шундый җирләр, моны үзе Аллаһ саклый дип тарала. Һәм монда да инде Мәккәне мусульманнар яуларга килгәч, булар каршында бер нәрсә дә булмый, берни ташлар да яумый бит инде, җилдавыллар да чыкмый. Шуңа күрә булар инде бу диннең хаклыгы икәненә ышаналар. Чөнки әгәр дә бу дин хак булмаса, Аллаһ дине булмаса, Аллаһ Тәгалә буларга шушы Мәккә изге җиргә керергә рөхсәт бирмәс иде. Аларга каршында ни киртә пәйда булыр иде. Шулай бит. Һәм шуңа да кеше нишли хакыйкый дин бу дип, әгәр дә хак дин булмаса, монда Аллаһ Тәгалә буларны кертмәс иде. Безнең гаскәрләрен җибәреп инде буларны тармар итер дип халык уйлый да. Һәм шуның белән булар төркем инде нишли башлый? Ислам диненә кабул. Ислам динен кабул итә башлый. Һәм Пәйгамбер сан 10 көн шушыны яулап алганнан соң 10 көн Мәккәдә тора. Аннан соң инде кайтып китә кая? Мәдинәгә. Һәм кайтып җиткәч 70 көннән соң инде галимнәр әйтә, шул якынча 70 көн инде ул инде Аллаһ хузурына күчә. Бу дөньядан инде китә. Ягъни үлер алдыннан гына ул Мәккәне яулап, ачып нишли мусульманнарга калдыра инде. Һәм менә беренче аятта да без сөйләгәнчә инде Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иза җаа насруллаһи вал фатх." Аллаһ җа ул килү дигән сүз инде, килде дигән сүз, наср ул ярдәм, насруллаһ Аллаһның ярдәме дигән сүз, фатх ул ачу дигән сүз. Монда инде җиңү мәгънәсендә килә инде. Аллаһтан ярдәм һәм җиңү килгәч ди, ягъни килгәндә дип тә әйтсәк була инде, Аллаһтан ярдәм һәм җиңү килгәндә ди. Ва раайта, ягъни һәм ва дигән сүз Коръәндә һәм дигәнне аңлата. Раайта күрерсең ди, нас нәрсәле ул? Кешеләр дигән сүз. Инсан кеше, бирлек санда. Ан-нас, нас сүрәсе бар, кешеләр дип тәрҗемә итә. Ядхулуна, араб телендә ядхулу ул керә дигән сүз. Ядхулуна алар керәләр. Кая керәләр? Фи диниллаһи, дин ул дин. Аллаһ диненә син күрерсең ди, менә Аллаһтан ярдәм килгәч, һәм җиңү биргәч, шушы Мәккәне ачкач, син күрерсең ди, кешеләр ди, Аллаһ диненә ди, нишләрләр ди? Афваҗа, төркем ди, керерләр ди. Ягъни ислам динен кабул итерләр ди. Һәм шуңа да менә Аллаһ ярдәм иткәч, нәрсә ди? Фасаббих, саббих, әмер итә, фасаббих. Нәрсә дигән сүз? Саббих, тәсбих әйт дигән сүз. Нәрсә ул тәсбих? Субханаллаһ дип әйтү. Субханаллаһ, ягъни Аллаһ Тәгалә бар кимчелектән дә пак, Аллаһ Тәгаләне паклау. Аллаһ Тәгалә камил зат. Аның берни җитешсезлеге дә юк. Менә ул була тәсбих, субханаллаһ дип әйтү. Ягъни Аллаһ Тәгаләне паклау, барлык кимчелекләрдән дә инде паклап камил зат дип әйтү. Бихамди, хамд, тәхмид әйт. Ягъни тәхмид нәрсә ул? Аллаһ Тәгалә мактау. Әлхәмдүлилләһ дип әйт. Әлхәмдүлилләһ. Без бит инде һәр эшнең азагында Аллаһ Тәгалә мактарга тиешбез. Бисмилла әйтеп ашадык икән, ахырдан мактыйбыз әлхәмдүлилләһ дип. Шушы биргән ризыклары өчен Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз. Эшебезне тамамладык икән, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безгә көч-куәт биргән өчен, сәламәтлек биргән өчен, шундый зирак акыл биргән өчен шушы эшне тамамларга без нишлибез? Аллаһ Тәгалә мактыйбыз, әлхәмдүлилләһ дип. Һәм гомумән
Әгәр дә эшебездә бәрәкәтлек теләсәк, без Аллаһ Тәгаләне нишләргә тиешбез? Мактарга тиешбез. Алхамдулиллаһ дип. Шөкр итәргә тиешбез. Аллаһтан мактап. Раббика, синең Раббың, ягъни тәсбих, барча кимчелекләрдән пакла, мактау айт Раббыңны ва һәм вастагфир, һәм истигъфар кылды. Ягъни хата кимчелекләреңнән инде гафу сорады. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмдә инде нишли торган булган, ул күп вакытта ничек итеп Аллаһ Тәгаләне зикр итә торган була? Субханаллаһи ва бихамдихи астагфируллаһу ва атубу илейх. Менә бу зикрне әйтеп, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм үрнәк алып, шушы зикрне дә безгә дә нишләргә кирәк? Күбрәк әйтеп йөрергә. Әгәр дә без эшебездә уңышка ирешәсебез килсә, Аллаһтан ярдәм килүен теләсә, безгә күп вакытта нишләргә кирәк? Субханаллаһи ва бихамдихи астагфируллаһу ва атубу илейх дип йөрергә кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә мактау һәм гөнаһларыбызны истигъфар кылу безгә уңышка ирешергә һәм Аллаһтан ярдәм килүенә бер сәбәп булачак. Астагфируллаһ, ягъни гафу сорау безнең киткән хаталарыбызга. Менә Пәйгамбер хәтлек Пәйгамбер дә тормышында бу дөньяда яшәгәндә дә җәннәт вәгъдә ителгән булса да, ул көненә 70, кайбер риваяттә 100 тапкыр ничек торган булган? Истигъфар кыла торган булган. Астагфируллаһ, астагфируллаһ, астагфируллаһ. Һәм без дә инде нинди генә эш эшләсәк тә, бигрәк тә изге эшләрдә ахырдан тамамлыйбыз шулай ук астагфируллаһ белән. Мәсәлән, намазны без тамамлыйбыз, ике якка сәлам биргәч, ничек итеп? Астагфируллаһ, астагфируллаһ, астагфируллаһ. Ягъни шушы изгелегебезнең хата кимчелекләрен, Раббым бер Аллаһ гафу итсәң иде дип. Шулай бит, һәм безгә дә менә һәр вакытта эш тамамлагачта инде, көн тамамлаганда да нишләргә кирәк? Күбрәк истигъфар кылырга. Аллаһ Тәгалә инде безнең шушы көн дәвамында шушы эшебездә хата кимчелекләр киткән булса, гафу итсәң инде дип. Һәм әле менә бигрәк тә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормышының шушы соңгы көннәрендә күп итеп истигъфар кыла торган булган, гомерендә кылган хаталардан гафу сорар өчен. Шуңа да безгә инде менә галимнәр әйтә, әгәр дә яшебез олыга таба бара икән инде, шулай бит инде безгә дә күбрәк истигъфар кылырга кирәк. Шушы яшьлегебездә һәм гомеребездә эшләгән кимчелекләрне Аллаһ Тәгалә гафу итсен өчен. Һәм нәрсәләр яннан соң? Иннәһу, иннә дөреслектә, хаклыкта ди кем? Хуа, ул. Иннәһу дөреслектә ул, кәнә тәвваба, ул ди, тәүбәне кабул итүче булды ди. Тәвваб, ягъни Аллаһтан бер исеме тәвваб. Тәвваба дип бетә монда. Шулаймы? Ул да булса тәүбәләрне кабул итүче. Ягъни Аллаһ Тәгалә нинди зат? Ул истигъфар кылсаң гөнаһларны гафу итә һәм тәүбәләрне кабул кыла. Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсендә әйтте, 16-нчы аятта: "Инналлаһа кана тәввабар рахима", ди, дөреслектә Аллаһ ди, рахимле һәм тәүбәләрне кабул кылучы. Нәрсә ул тәүбә? Ул гөнаһ кылудан туктау, тыелу. Ул була безнең тәүбә. Әгәр дә кеше хатасын аңлап гөнаһ кылудан туктый икән, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорый икән, ул инде тәүбә кылган була. Һәм тәүбәнең әле бар 6 шарты. Беренчесе ул да булса, шушы гөнаһны без нишләргә тиешбез? Ихласны Аллаһ ризалыгы өчен кылдырырга. Мисал китерәм. Мәсәлән, берәү салырга ярата иде. Шулай бит инде. Яки зина кылырга ярата иде. Һәм бу зина кылды да инде һәм ширләктерде. Һәм аңа әйтәләр: "Син теләсә кем белән йоклап йөрсәң, синди куркынычлыгың бар, спид, ВИЧ, гепатит һәм башка төрле шушындай ширләктереп инде үләргә дә мөмкин." Һәм бу шушы зина кылмый башлый, тыела. Бу тәүбә кылдымы? Гөнаһтан туктады бит инде. Юк. Тәүбә кылмады. Ни өчен? Чөнки ул сәламәтлеге өчен. Авыртудан куркып туктады моны. Яки ишеп йөрде дә, авыртты да, врачлар әйтте: "Тагын ишсәң, шо сәламәтлегеңә зыян килеп, син инде нишлисең? Бу дөньядан да китергә мөмкинсең, сиңа хәмер ишергә ярамый" дип куркыталар һәм бу туктап кала. Туктап кала, хәмер ишүдән туктый.
Бу тәүбәдән китәме? Гөнаһлыдан туктады бит? Юк, бу тәүбәдән саналмый. Чөнки ул калдырды үзенең сәламәтлеге өчен, тормышы өчен куркып. Кайчан тәүбә була гөнаһтан туктау хакыйкый? Аллаһы Тәгалә Коръәндә зинадан тыйды, хәмердән тыйды, караклыктан тыйды, яки хәдистә ишетеп, һәм шуннан куркып, Аллаһның газабыннан куркып, Аллаһның әмерен үтим дип, аңа буйсынам дип, ул миңа ризык бирүче, ул миңа сәламәтлек бирүче, мин аңа тыңларга тиешмен, мин аны танырга тиешмен дип, менә шушы Аллаһның әмере өчен ул тыела икән, шушы гөнаһ кылудан туктый икән, менә ул була ихластан Аллаһ өчен шушы гөнаһны калдыру, һәм ул тәүбәдән китә. Шуңа күрә тәүбәнең шарты ихлас булырга тиеш. Аллаһ өчен калдырырга тиешбез, Аллаһ өчен туктарга тиешбез шушы гөнаһтан. Шул вакытта аны тәүбә була. Икенче шарт тәүбәнең син туктарга тиешсең шушы гөнаһ кылудан. Әгәр дә гөнаһыңны дәвам итәсең икән, кыласың икән, әле ул тәүбә булмый. Өченче шарт үкенергә тиешсең. Ягъни бик күңелең сыкрарга тиеш, нишләп бу гөнаһны кылдым инде? Нишләп шундый явызлык кылдым инде дип, җылы-җылы үкенергә тиешсең. Дүртенче шарт төпле карар чыгарырга тиешсең, твердо убежденность, бүтән ул гөнаһка кайтмыйм дип. Әгәр дә инде кеше күрмәгәндә, белмәгәндә генә шимнән анда шәлдереп кайтам, анда бер пачка кагазын, ручкасын, анда башка төрле кирәк-яраклы гафу итәм, истигъфар кыла, әмма мөмкинчелек булганда зинасында кылып алам, мөмкинчелек булганда әзрәккән шиертеп та алам, мөмкинчелек булганда анда урлап та алам дип, шундыйрак икеле-микеле менә чынлап торып үзеңә карар чыгармыйсың икән, бер кайчан мондый гөнаһка кайтмыйм дип, шикләнәсең икән, мөмкинчелек булганда әле мин дәвам итәчәкмен дип, бу тәүбәдән китми. Син катгый карар чыгарырга тиешсең, менә бу гөнаһка бүтән кайтмыйм дип. Һәм 5нче шарты, әгәр дә син кеше хакына кергән булсаң, берәр нәрсәсен урлаган булса, аны рәнҗеткән булсаң, зөлемлек кылган булсаң, син аның урлаган әйберен кайтарырга тиешсең. Әгәр дә ул юк икән инде, син шушы суммада акча кайтарырга тиешсең. Әгәр дә ул кешедә юк, таба алмыйсың икән, бу вакытта хәерлерәк аның исеменнән садака бирергә. Кешене рәнҗеткән булсаң, зөлемлек кылсаң, гафу үтенү, берәр бүләк биреп кую. Һәм 6нчы шарты инде тәүбәнең шушы вакыты чыкмау. Тәүбәнең кайчан вакыты чыга? Әгәр дә безнең җаныбыз бугазыбызга җитә икән, тәүбә ишекләре ябыла, без инде тәүбәгә килә алмыйбыз, гөнаһларыбызны ярлыкландыра алмыйбыз. Менә шушы тәүбә шартларын үтәп тәүбә кылабыз икән, без инде Аллаһ каршына чиста килеш китәбез, Аллаһы Тәгалә газапламаска да мөмкин. Әгәр дә шушы гөнаһлардан тәүбә кайчан кылырга кирәк? Зур гөнаһлар өчен. Безнең бит гөнаһлар, зур гөнаһлар бар, кичек гөнаһлар бар. Зур гөнаһларны Аллаһы Тәгалә куркытты, җәһәннәм белән, ут белән, ләгънәт белән бездән булмас дип инде. Шулай бит инде. Зур гөнаһлар турында безнең аерым дәресләрдә бар, кемгә кызыктыңмы яла. Кичек гөнаһларны Аллаһы Тәгалә шушы намаз укып, дуга кылып, садака биреп, ураза тотып, инде кичектереп, гафу итеп безне паклап бара. Әмма зур гөнаһлардан арыныр өчен, чистарыныр өчен аңа тәүбә кирәк. Шушы тәүбә кылсак кына без арыначакбыз, чистарачакбыз. Һәм Аллаһы Тәгалә Кудси хадистә килеш, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, адәм баласы ди, күк белән җир арасын тутырлык гөнаһ белән килсә дә, Аллаһы Тәгалә аны гафу итәчәк ди. Әгәр дә ул аңа тиңдәшлек кылмаган булса, ягъни Аллаһ белән бер рәттән бүтән иләһләргә, бүтән путларга, бүтән сыннарга табынмаган булса, күңелләрен Аллаһтан башка бүтән беркем белән бәйләмичә яшәсә, Аллаһтан гына өмет итеп, Аллаһтан гына куркып, Аллаһтан гына сорап, Аллаһтан гына өмет итеп, һәм гомумән бүтән өмете дә Аллаһтан гына булып яши икән, әмма ниндидер кимчелекләр, гөнаһлар булды икән, Аллаһ та кичерәм ди аны, гафу итәм ди. Аллаһ та Шура сүрәсендә әйтә, 25нче аятта: "Хуаллази яқбалут-тәүбата ан ибадихи ва яъфу ани-сайyi'ат." Ул ди тәүбәләрне кабул кыла ди үзенең кулларыннан һәм гөнаһларыннан ди, аларны ди нишләтә ди? Гафу итә ди гөнаһларыннан, чистарта ди, паклый ди. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә нишли? Бу аятта да күрсәтә, ул гафу итүчән. Ул тәүбәләрне кабул итүчән, әгәр дә аңа кайтасың икән, истигъфар кыласың, тәүбә кыласың. Әле тәүбә ул гөнаһтан
туктау гына дидек, әле аннан да хәерлесе бар, ул да булса инәбе. Инәбе Аллаһка кайту. Ва нибу иля раббикум васлиму лах. Аллаһка кайтыгыз, аңа тулысынча бирелегез ди. Монсы тагын да хәерле. Кеше гынах кылудан туктый да, сө алхамдулилlah туктады. Әгәр дә мәсәлән гынах кылудан туктап, изгелекләр кыла башлый икән, намаз укый башлый, ураза тота башлый, садакалар бирә башлый, Кур'ан укый башлый, зикр тәсбихләр әйтә башлый, тәһарәтлек килеш йөри башлый, туганлык җепләрен ныгыта башлый. Бу инде инәбе. Гынах кылудан туктап калмый, аның артыннан әле нишли? Хәерле, яхшы гамәлләр кыла башлый. Монсы тагын да хәерлерәк. Теге тәүбә кылып инде гынахтан гына туктай, бу инде Аллаһка кайтам дип, Аллаһтан гафу сорап инде изгелекләрен арттыра. Монсы тагын да нәрсә булып тора? Хәерлерәк булып тора. Шуңа да безгә тырышырга кирәк. Аннары безнең халык арасында шундый ни бар? Менә начар тормышта яшәде инде. Эчте дигәндә гулять итте ди, урлады ди, zulmлык кылды ди. Һәм Аллаһ Тәгалә йөрәген ачып, тәвфик хидаят биреп, туры юлга басып, тәүбәгә килеп, намазларга басып, дингә кереп китә дә, кеше моның артыннан сөйли. Моны Аллаһ та кичерми инде, моның хәтле гынах кылгач инде, кая моңа кичерү дә юк, тәүбә дә юк, намазда кабул булмый инде дип, аны урши башлыйлар, аның артыннан сөйлиләр. Менә бу сүзләрдән сакланырга кирәк. Үзебезгә шундый зур вазифа алмыйк. Аллаһ Тәгалә кичерәм ди, Аллаһ та гафу итәм ди. Без инде Аллаһ булып, Аллаһ өстеннән сөйләмәкче булабыз, сөйлибез нәрсә дип, моны кичерми инде, моны кичермәс инде, моңа инде тәүбә юк инде дип. Менә мондый сүзләрдән сакланыйк. Аллаһ Тәгалә кичерәм дип әйтә икән, әгәр дә ул ихластан килде икән, без нинди рәвештә аның килгәнен белмибез, күңелендә нәрсә бар икәнен. Әмма тышкы яктан инде тәүбә кылдым ди икән, без ышанабыз. Аллаһ Тәгалә үзе аңа хөкем итер. Әмма кеше артыннан сөйләп йөрергә ярамый. Кеше дингә килде икән, аны кичерми дип, Аллаһ сакласын, бу бик зур гынах, мондый зур җаваплылык өчен Аллаһ Тәгалә бездән сораячак. Мин кичерәм дип әйттем, мин кичердем, син ни сөйләп йөрдең? Аны кичерми, гафу ителми дип, син үзеңне Аллаһ алдына куйдыңмы әллә дип, Аллаһ сакласын, безне газапка тартырга мөмкиннәр. Шуңа күрә үзебезне Аллаһ урынына куеп, нинди кичерү булсын аңа, нинди гафу ителү булсын аңа намаз уку булышмый дип сөйләп йөрергә ярамый. Тәүбәгә килде икән, әлхәмдулиллаһ. Без инде шатланырга гына кирәк. Аны үршеп, котыртып йөрергә кирәкми. Аллаһ Тәгалә менә безгә тәвфик хидаят бирсен. Менә һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләне паклап, субханаллах, әлхәмдулиллаһ дип әйтеп, истигъфарлар кылып, тәүбәләргә килеп яшәргә сыный. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи менә рукукта да, сәҗдәләрендә дә субханаллаһумма раббина ва бихамдика аллаһумма гфирли дип нишетрам булган, шушы зикрләрне әйтә торган булган. Шуңа безгә дә нишләргә? Субханаллах, әлхәмдулиллаһ, астагфируллаһ ва тубу илейһи, яки субханаллаһи ва бихамдихи астагфируллаһ ва тубу илейһи дип шушы зикрләрне әйтеп, һәм безгә берәр эштә, берәр өлкәдә җиңү кирәк булса, Аллаһның ярдәме кирәк булса, нишлик? Аллаһтан ялварыйк, һәм шушы зикрләрне әйтик. Һәм уңышка ирешсәк тә, максатка үзебезнең барып җитсәк, үз теләгән максатыбызга инде шушы зикрләрне әйтеп инде Аллаһ Тәгаләне мактыйк. Һәм нинди генә ярдәм кирәк булмасын, иң беренче Аллаһтан сорыйк, аннары инде тырышып сәбәпләрен кылыйк. Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.